Троицаны кемдер милли бәйрәм, кайберәүләр дини бәйрәм дип саный. Ничек кенә булмасын, Троицаны халык ярата һәм православныйларның иң кадерле бәйрәме дип исәпли. Нашему селу 300 лет, поэтому такой грандиозный праздник проводим, православный праздник. Это праздник День Святого Духа и Сына. Праздник березы, символ березы вот этого праздника. Он еще по-другому, в России именно, по традиции называется березовый праздник. Дело в том, что это только в России. Нашу традицию все время под себя подстраивают, это всегда так было. Например, если вход Господень в Иерусалим пальмовые ветви кидали, у нас нету пальмовых ветвей, вербы освещают. Так вот, этот березовый праздник и есть, конечно, у нас один из самых великих праздников, называется Пятидесятница. То есть, действительно, рождение Евангелия, рождение апостолов, как не просто как учеников, а уже как великих проповедников. Бәйрәм кунакларын Рус Шуган авыл җирлеге башлыгы Альбина Басорина, Свято-Никольское храмының настоятеле иерей Никита тәбрикләде. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов авыл халкын тәбрикләп, бүләкләр дә тапшырды. Мы живем в районе, где 90 почти процентов татар, и когда приезжаем в деревню Рус-Шуган, мы думаем, что попали в другой район, потому что здесь живут люди, которые сохраняют свои традиции, обычаи и передают из поколения в поколение свои традиции и живут в мире и согласии с татарами, с башкирами и с русскими, вместе живут как одна семья. И вот такой большой праздник у нас проходит второй раз. Позапрошлом году он был у нас тоже такой же большой был праздник. Водили хороводы, проводили игры с детьми. Ну а у всех дома уж, конечно, православные все идут утром в храм. Там с березами они идут, эти веточки освещаются, потом их приносят домой, и дома их где-то хранят. И можно их вот веник березовый в бане потом помыться, как бы для здоровья. А сегодня вот так украшают жилище своими березовыми веточками. Җирлек иң яхшы муниципаль практика Бөтенроссия конкурсының республика этабында беренче урынга лаек булган. Шуганлылар Татарстан Республикасында рус традицион мәдәнияте үсеше буенча муниципаль практика, проектлар һәм программалар республика бәйгесенең абсолют җиңүчесе буларак та диплом алды. Район хакимиятеннән 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнде. Рус җәмгыятенең райондагы җирле бүлекчәсе җитәкчесе Галина Светлякова шуганлыларны тәбрикләде. Михайловка авылының Рябинушка ансамбле җырлары да бүләк буларак яңгырады. Троица бәйрәме инде ул халык бәйрәме. Бик ерак гасырлардан килгән бәйрәм. 300 еллык авылның тарихына да бәйләнде. Ул былтыр инде бәйрәм ителергә тиеш иде. Коронавирус белән бәйле инде быелга күчте. Ну, шулай булса да, бер ел инде ул әллә ни күп түгел, 300 еллык гасыр өчен. Авылның тарихы, гасыры, менә кунаклар кайткан, матур итеп бүген бәйрәм итәрбез дип уйлыйм. Ну, к этому празднику мы начинаем готовиться накануне. У нас вчера была большая родительская суббота, мы посещали кладбище, могилки украшали цветами, тоже березовые, березой. Самый главный этот у нас это береза. Раньше мы проводили только с детьми, тоже водили вокруг березы хороводы, украшали их лентами, как бы это говорит, заплетали косу и загадывали желания. Плели венки, потом эти венки можно было будет пойти на озеро и как бы на воду опустить. Бәйрәмдә милли йолалар, театральләштерелгән күренешләр күрсәтелде. 60 ел бергә яшәгән 90 яшьлек Антонина һәм Алексей Костиннар, шулай ук 90 яшен билгеләп үткән Анна Лесновага истәлекле бүләкләр тапшырылды. Безнең районыбызда төрле милләт вәкилләре яши һәм, әйтергә кирәк, барысы да дус, тату итеп гомер итәләр. Шуңа күрәдер дә менә бүген Рушуган авылында руслар, татарлар, башка төрле милләт вәкилләре бердәм булып шушындый матур бәйрәмгә җыелганнар. Всех моих односельчан, всех гостей, всех поздравляю с праздником. С праздником Троицы Святой. Это у нас такой праздник долгожданный и любимый всеми. Такой праздник устроили. Ну и району, конечно, тоже спасибо большое. Бәйрәм җыр-биюләр белән үрелеп барды. Шунысын да әйтергә кирәк, Рус Шуган кызы Татьяна Новикова авылның юбилеена багышлап җыр иҗат иткән. Әлеге җырны Таняның әтисе Юрий Новиков белән Наталья Каткова башкарды. Молодей, хорошей России. Если честно, я сначала ее даже не хотел петь, потому что она у меня не получалась так, как поет она. Ну, Танюша поет профессионально, можно сказать. Она училась этому, а я-то самодеятельный. Я не хотел ее исполнять, но она настояла на том, чтобы именно первый раз я исполнил ее с кем-то. Ну, чувство гордости, чувство удовлетворения, чувство радости за дочь. Кунакларны коймак һәм башка тәм-том белән сыйладылар. Самоварда чәй кайнады, учакта шашлык пеште. Милли бәйрәм булса да, Татарстанда үтүче һәр бәйрәмгә хас булганча, Троицада төрле милләт вәкилләре бар иде һәм барысы бергә күңел ачты. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.